Аш радиоға тәқдим итә. Хайырлы сағатта республика. Кімдер яңалықтарды телевизорға қарап білә, кімдер компьютерға қарап. Қайы біреулер илдегі халдарды хауыт қысты асып та білдәлей. Илһам дөнья хәбәрдәре менән танышырга теләүчеләрнең тормышын еңеләйтәбез. Чөнки яңалыктарның иң каймаклыгын гына хайлап, үгебез сөйләйбез. Ул бер дә еңел эш түгел. Чөнки вакыйгалар үсешә, ә без һәр хәлдә үсешергә тырышабыз. Шуңа күрә егетләр бүгенгә деградация кисектерелә. Алга. Ялдык. Хәерле сәфәрдә, хөрмәтле тамашачылар. Хәлдәрегез нисек? Без һеҙҙең өсөн шат. Һәм Ғәзизебеҙ өсөн дә шат. Уның да хәлдәрен һорарға килә, сөнки ул водитель таныҡлығына уҡып йөрөй. Йәмилдең урынына дәғүә итә. Йәштәр яман хәҙер. Яман. Үксәгә түгел, Mitsubishi-лағы урынды баҫып киләләр. Хәлдәр нисек, Ғәзиз? Яҡшы, хатта һәйбәт. Юл хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләрен беләһеңме икән, тикшерәйекме? Әйҙә, мин әҙер. Ҡыҙыл төҫ нимә аңлата? Хатта гаила имтихан һорауҙары улай ҡатнашта түгел. Ҡыҙыл төҫ туҡта тигәнде аңлата. Һары төҫ? Һары әҙерлән тигәнде. Айфондан айырыл тигәнде аңлата. Йәшел төҫ? Йәшел төҫ йөрөргә ярай тигәнде аңлата. Юҡ шул, Ғәзиз, дөрөҫ түгел. Йәшел урында йөрөргә һәм автомобилде ҡуйырға ярамай тигәнде аңлата, яңы ҡағиҙәләр буйынса. Әле ул иҫкеләрен өйрәнә генә. Яңыларына барып етмәгән. Ишек алдындағы йәшел үләндә хәҙер машиналарҙы ҡуйырға ярамай. Закон буйынса ярамай, штрафтар күләме артты. Һәм шуныһы ҡыҙыҡлы, закон ғәмәлгә ингәндән һуң тәүге көндә үк 576 штраф һалынды ла инде. Өфөлә. Газонда туҡтап торырға ярамай. Бына инде водительдәр ҡасан да булһа аңлар, ә менә футболсылар аңлар микән берәй? Олар өсөн айырым закон булдырырға кәрәк. Һәм штрафтар күләмен 10 тапҡырға арттырырға кәрәк. Әммә был законның ике яҡлы икәнлеген дә оноторға ярамай, ҡуйырға ярамай, ҡайҙа ҡуйырға һуң? Урындар юҡ. Бына мисал. Минең күршемдең автомобилен эвакуатор алып китте икән ти, яйһа урланылар икән ти. Мин күрше өсөн ҡайғырмаясаҡмын, ә минең автомобилгә урын бушаны тип ҡыуанасаҡ. Был бит ғәҙелһеҙлек. Әйе. Егеттәр, ҡояш системаһында иң арзан, күсемһеҙ милек ҡайҙа икәнен белергә теләйһегеҙме? Мин беләм. Һеҙ ҙә белергә теләйһегеҙ, айға ҡарағыҙ. Әлеге ваҡытта актуаль булған айҙағы миллек хаҡтары аталған, ерҙең тәбиғи юлдашында 40 суты ер 3000 һум тора. Белмәйем, бында ер тип әйтеп урынлымы, юҡмы? Биләмә. Бер кратер. Айда ер участкаларын кем һата икән? Белмәйем, риэлторҙар унда ла бар биткәндер ул. Ҡайһы МФЦ-ла документтарҙы хәл итәләр икән? Белмәйем, кемдәр һатып алыр, кемдәр юҡ, әммә уйлап ҡараһаң, айҙа ер биләмәһе һатып алып, унда йорт һалыу һәм ипотека алып, фатирға эйе булыу, ул яҡынса бер үк кимәлдә тырышлык талап итә кешенән. Мәшәҡәттәре бер үк. Әйткәндәй, көлгән булаһығыҙ, унда ла ер һатып алыусылар һаны көндән-көн арта гына. Әлеге мәлдә 40 миллион кеше айда ер алған. Шуларның 20 меңе Рәсәй кешеләре. Хатта Башҡортостан кешеләре лә барҙыр ул. Һәм әлеге миҙгелдә уларҙың һаны тағы ла артасаҡ, сөнки нитәһендә сәсе ултыртыу эштәре. Картуф ултыртыр кәрәк. Эйе. Артыҡ майҙан ҡамасаламаясаҡ. Әйткәндәй, егеттәр машинаны тюнингларға кәрәк дип уйламайһығыҙмы? Нимәһе менән оҡшамай һиңә беҙҙең машина? Беҙ бит ауыл балалары икән, онотма, беҙҙең өсөн тюнинг ул баяла араһына тәңкәләр ҡыҫтырыу, рулгә изолента урау, шуның кеүек. Һеҙ шулай тиһегеҙ, менә Рәсәй хөкүмәте тюнингты күҙәтергә булған. Автомобилдең конструкцияны үҙгәртер өсөн хәҙер машина хужаһы ГАИ-ға мөрәжәғәт итеп, махсус лабораторияның рөхсәтен алырға тейеш. Вәт. Ниһайәт, төрлө мутантҡа оҡшаған автомобилдәр юҡҡа сығасаҡ юлдарҙан. Һәм егеттәр, киләһе яңылыҡҡа мин ҡыуаныр инем бер йыл элек, әммә әле нейтраль кәйефтә уҡый минән. Владимир Путин был аҙнала хәрби хеҙмәттең киләсәге хаҡында әйтеп үтте. Ул билдәләүенсә, мәжбүри хәрби хеҙмәт тиҙән тарихта ҡаласаҡ. Хәрби техниканың ҡатмарлаша барыуына бәйле илгә бары тик профессионал һалдаттар ғына кәрәк буласаҡ.
Егеттер һиҙәһегеҙме? Илдә аспиранттар һәм кандидаттар һаны кәмей башланы. Егеттер күлмәгенде дөрөҫөн генә әйтәйек. Рәсәй армия арҡаһында беҙ дә юғары белемле булдыҡ бит. Армияға алабыҙ тимәһәләр, беҙ уҡырға ла бармаҫ инек бәлки. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ һеҙҙе ҡыҙыҡлы яңылыҡтар менән таныштырыуҙан тыш, көслө рухлы, тормошта юғалып ҡалмаған замандаштарыбыҙ менән дә таныштырырға тырышабыҙ. Шундай кешеләрҙең береһе бөгөн дә беҙҙең автомобилдә ҡунаҡта буласаҡ. Әйткәндәй, беҙ уның менән күптән танышырға хыяллана инек. Ул Рөстәм Нәбиев. Ҡаршы алығыҙ, спортсы һәм блогер Рөстәм Нәбиев. Егеттер Рөстәмде башҡа ерҙә табырҙы тип уйламағайныҡ та ул. Пушкинда ҡунаҡта икән, баҡтыһаң. Сәләм, Рөстәм. Сәләм. Сәләм, егетләр. Сәләм. Ысынлап та тимер ҡолотло кеше тап тимер араһында булырға тейештер. Хәлдәр, кәйефтәр? Аллаға шөкөр. Зур рәхмәт. Мускулдарыңа ҡарағанда һиҙелеп тора. Көс ғәйрәтең ташҡан икәне һиҙелеп тора, ысынлап та. Әйткәндәй, көнөнә нисә сәғәт үтә? Шул тимер томор араһында. Ну, шул сәғәт ярым, 2 сәғәт шунда балашҡан балам инде. Көнөнә. Шәп булашам. Минең белән бергәләшеп балашып алайыҡ шулай. Ничек ҡарайһығыҙ? Әйҙәгеҙ, Рөстәм, беҙ башта һине тамашасыға тулыһынса күрһәтәйек, асайыҡ, унан һуң инде бында килеп шөғөлләнербеҙ дә, бәлки генә. Йәм уға килеште генә беҙҙең вәкил итеп ебәрҙегеҙ. Аңлашылды? Әйҙә. Ҡуҙғалдыҡ улайһа. Ҡуҙғалдыҡ. Егеттәр, әйҙәгеҙ! Рөстәм, беҙ һине спорт залынан килеп таптык. Ғөмүмән, беренсе тапҡыр килеүеңде хәтерләйһеңме? Һәм һине спортҡа кем ылыҡтырҙы? Ну, спортны инде мин үзем бәләки кичкенә чаҡтан уҡ ярата башладым. Уже мәктәптә уҡығанда уҡ мин легкая атлетика белән 7 йыл заниматься иттем. Потом университетка килгәч 4 йыл тяжелая атлетика белән заниматься иттем. И менә шушы ҡанға сеңгән инде ул минем спорт. Безнең госпиталдә врачлар да миңә әйттеләр, менә Рөстәм, әгәр дә син менә шушы фажиға булған ваҡытта беренчек менә физически не подготовленный булсаң, менә не развитый булсаң дигәннәр, син шушы үткәргән бөтөн ауырлыҡларны кичерә алмассың диделәр. Менә синең көчлө булғаныңа, йөрәгең синең көчлө дип менә миңә әйттеләр бит. Минем бит йөрәктә бит 2 тапҡыр туҡтаған бит инде. Только спорт арҡасында ғына мин исән ҡалдым. Спорттан да башҡа, унда башҡа бик күп шарттар тап килеүе ғүмереңде ҡотҡарғандыр. Оның туралы аҙағыраҡ, әммә хәҙер шуны әйткем килә, мин һинең Инстаграмындағы битеңде даими күҙәтәм һәм үҙебеҙсә һөйләшкәнеңде тәүге тапҡыр ишетәм. Әйе. Хатта әйтсек, өйрәнмәгән хәл кеүек ҡабул ителә, йыш ҡына туған телдә һөйләшергә тура киләме? Сирәк сөйләшелә, чөнки менә минем подписчиклар бит инде күберәк бөтөнсө дә урыслар бит инде, менә татарлар, башҡортлар әзерәк, шуңа күрә русча тел, урыс телендә сөйләшергә туры килә күберәк. Ну, татарчаны да ҡашта ҡыҫтырып җибәрәм, потому что Рөстәм, пожалуйста, татар телендә дә сөйләп ҡара әле, бик матур сөйләшәсең дигәндә инде, отказ әйтеп булмый уже. Сөйләшеп алам ҡашта. Һәм беҙҙән дә комплимент, ысынлап та матур һөйләшә. Күберәк күрергә теләйбеҙ һине. Рәхмәт. Туған телен инде һәр берсе дә белергә тейеш дип уйлайым мин.
Койда гына яшәсә дә, койда гына булса да, туган телне онытырга ярамый. Дәртләндерүсе әле ниндидер кешеләр бармы, шәхестәр, дидек, кумирдар? Пример биргән кешеләр бар. Шушы фаҗигадан соң аякларны югалткач бит инде иң беренче китабын китерделәр мен Ник Вучичның Рөстәм менә шушындый кеше бар дип 3 китабын укыдым мен аның госпитальдә ятканда. Менә шуларны укып чыккач, мин менә шушы кешедән менә шушы шәхестән көч ала башладым менә. И уйладым, ул вообще бит инде аяксыз да, кулсыз да бит инде, минем аяклар гына юк бит инде. Шуңа күрә мәйтәм, неужели мәйтәм кеше менә шулай яшәйлә? Мәйтәм, минем тик кулларым бар, значит мин еще да ныграк булдыра алам дигән сүз бит инде аңа караганда. Әлбәттә, Ник Вучич минем өчен, наверное, теге номер 1 торадыр бүгенге көндә. Һәм бит инде үзебезнең якташлар да бар бит инде. Ирек Зарипов. Ирек Зарипов вообще инде теге менә спорт ягыннан ул миңа зур пример булып тора инде. Без бит инде аның белән булай караганда теге почти бер бит инде. Аның да аяклары юк, минем дә аяклары юк бит инде. Имен инде менә Ирек Зариповны күреп, мәйтәм, теге үз-үзем әйтәдер инде менә Ирек Зарипов та шушы хәлдә калып, шушындый зур уңышларга ирешеп чыкты бит инде. Шуңа күрә мәйтәм, неужели син дә Рөстәм булдыра алмыйсың? Булдыра аласың, менә үз-үземә шулай булдырасың дип, менә үз-үземә әйтәдер инде, сүз бирәдер инде. Иң мөһиме, әлеге вакытта һин үзең башка күп кенә кешеләрдә дәртләндерәһең, дәргез көч булып тораһың. Мин инде үзем әйтәлмим инде, что мин менә какой-то анда кешегә көч бирәм, теге какой-то мотиватор дип әйтәлмим мин. Ну, Без әйтә алабыз Рөстәм. менә дөресен генә әйткәндә инде. Күптәргә килешә, һин күптәргә өлге була алаһың. Теге күп кеше яза инде, Рөстәм, рәхмәт сиңа, син безнең күзебезне ачасың дип, теге менә шулай сөйләгән булалар инде. Дөрестөрме, юктырмы инде, но шундый сүзләр ишетү менә нык рәхәт инде. Бердә юк исән калмам, әйтәм, әгәр дә шушы дөньяда хотя бы бер кешенең менә яшәүгә карашын үзгәртсәм, мин иң бәхетле кеше булачакмын. Ундайдар берәү генә түгелдер. Фәлсәфәле сөйләшүгә күскәс, шунда карау биргә килә, һин дини кешеме? Аллага ышанам. Әлбәттә, Аллага ышанам. Элек тә ышанадыр маңа, но теге ухатлым нык түгелдер, наверное, теге фанатик дип түгелдер инде. А менә уже непосредственно теге под завалым эләккәч, прямо менә шушы плитәләр астында яткан вакытта мин кемнән ярдәм генә сорагам? Аллага үз-үземне тапшырдым да, әйтәм, Ходаем Аллакаем, исән сау гына калсам, теге үтенеп шулай сорап яттым Алланы. Исән генә калдырсын дип. И Алла ишетте дип уйлыйм инде, чөнки мине коткардылар, мин исән калдым, и мин бүгенге көндә иң бәхетле кеше дисәм дә була. Күптәргә ондай бәхет теләгән кылганска каршы. Дөрес, аяксыз калып, шушы дөньяда шу хәтлем нык бәхетле кеше булыр дип уйламасам бер кашанда. Оказывается, була икән, и бөтен әйбер бу дөньяда менә только үзеңдән генә тора. Шу фаҗиганын һуң һине иң бәхетле иткән көн ул һинең атай булган көнеңдер. Һәрбер көнем мин бәхетле, һәрбер көнем белән мин теге канәгать. 3 июнь көнне бит инде без иптәшем белән Индира белән бит инде бергә кавыштык, гаилә курдык. Ә уже 16 сентябрьдә бит инде безнең кызчыгыбыз туды бит инде. 11 класслардан бирле кыз балага хыялланып йөрдем. Кыз балага. И мин уже менә шушы вакытлардан ук башлап кызымны София итеп теге кушармын дип сразу беләдер инде. Әнигә ул түгел. Гадәттә ир-егетләр ул тирә. Мәсәлән, мин беренче баламның мотлак малай булуын теләгән. Әмма кыз туды. Малай теләмим дигән теге нием юк, сүзем юк. Әлбәттә, малай да кирәк, теге кыз да кирәк. Но минем ничектер инде менә кызларга карата инде ныграк теге ни хисләрем инде. Һәм бул дөрестер, чөнки кызлар атайларын малайларга караганда ныграк ярата. Менә безнең дә бит инде теге кыз балага бит инде окырып та булмый бит инде, ачуланып та булмый бит инде. Әни кеше бит инде барыбер теге үзенең нин строгосын күрсәтә бит инде. Шуңа күрә мин, наверное, шулай дип уйлыйм. Шуңа кыз балалар әтиләрне ныграк яратар дип. Мин шуның өчен иркәләтәбез, вот. Дөрес. Әле һин Рөстәм, Рәсәйнең иң көчле блогерларының бере тидер. Һәм хаклы рәвештәләр инде. Бына гомумән бу фаҗига алдыннан, аягында югалтыр алдыннан һин интернетта ултыра идеңме, яташа идеңме? Как обычный пользователь инде. Теге бер блогерский ниләрдә юк иде минем анда, уйлар да юк иде. Мин даже блогерлар кем икәнен дә белмидем анда. Блогерство бик ул хәлем киң таралмаган, шуңа күрә минем өчен ул теге неизвестный бер иде инде. Кем һиңа әүдем булырга
үйрәтте техниканы сакырды. Рустам, давай, менә шулай выкладывай дип, блогерство белән заниматься иттек. Тегеләй булай дип, менә берсе дә әйтмәде дә, киңәш тә бирмәде. Кызыбыз София Тугаштан башланды инде, менә 16 сентябрьдә. Әлеге вакытта ничә кеше язылган инде бит? Бүгенге көндә минем инстаграмымда 322 мең кеше язылган. Кешеләр яза бит инде барыбер, Рустам, зур рәхмәт. Әлдә син булдың әле, теге синең кебек көчле кеше күргәнебез юк. Син безнең өчен мотиватор дигәч инде, менә мин үзем дә аңлый башладым минем кешеләргә ничек теге ярдәм иткәнемне инде. Вообще Рәсәйдә бит инде 13 миллионга якын инвалидлар тора бит инде. Менә бөтенесе дә бит инде шулай була алмый, менә яшәелми бит, күбесе бит өйләреннән чыга алмыйча да ята бит инде, теге кешедән оялып бит инде. Ә мин менә шушы үземнең примерым белән кешегә менә теге җиткерәсе килә, что нәрсә генә безнең тормышыбызда булмасын, тормыш бара ул алга, и һәр кемнең үз тормышы үз кулында. Син ничек алып барасың, ул шулай булачак. Конечно, теге өйдә ятсаң инде, теге җылап ятсаң, теге әрнешеп ятсаң инде, менә мин тегеләй, мин булай дип, мин кәкре, тегесе монсы дип ятсаң, әлбәттә берәй да булмый. Безнең кебек хап-хау сәламәт кешеләр дә зарланып диванда кәкрәйеп яталар. Без бүген шуларга ла һине үрнәк итеп күрһәтергә дип кунакка сакырдык та инде. Рустамның инстаграмда шулай ук шундай язу күрсәтергә мөмкин. Йәлләүгә караганда артка типәләр яхшырак дип язып куйганнар. Ягъни предпочитаю пинок, а не жалость. Кеше җәлләгәндә мин үземне ничектер менә мискин кебек күрәм. Ә бит мин андый түгел бит, аяклары булмага карамастан да мин үземне теге ниндер гарип кешегә шутламыйм, бер кашан да шутламыйчакмын да, потому что мин андый түгел. Кайбер кешеләр карый бит инде менә мин урамда китеп барганда, и бахир теге шулай бишаракаем дип карыйлар бит инде. Миңа вообще теге яратмыйм андай берне. Кеше миңа сокланып карасын. Кара әле аяксыз ничек яши бу, теге дөнья көтә дип менә шулай карасалар, миңа намного теге приятнее будет. Рустам, һинең машина йөртү мөмкинлеге бармы? Бар. Сер булмаһа маркаһы. Безнекенән текәрәк? Range Rover белмим инде, кем ничек карыйдыр инде, минем өчен. Кемгә ничектер инде. Гомумән үз тормышыңда нисә машина алыштырдың? Бу минем икенче машинам. Беренче машинам минем студент чагында бар иде. Hyundai Solaris'та йөридем мин. 4-нче курста миңа әтием бүләк иткән. Потом инде ул машинаны мин шушы фаҗигага эләккәч бит инде абыема бүләк иттем. Чөнки миңа уже кирәкми бит инде, андый машинада мин йөри алмыйм. Механикада бит инде. Шуңа күрә яңа машиналарга булдым. Үземә уңайлы машина, зур машина кирәк, чөнки коляскада йөрегәч, колясканы бит инде багажникка салырга кирәк. И кешедән ярдәм сорамас өчен мин бит инде үзем машинага утырам, үзем чыгам бит инде, үзем колясканы куям бит инде. Теге виш приспособлен, уңайлашып биттем инде мин. Күпме вакыт талап ителде? Ручной управлениега гына өйрәнергә туры килде. Где-то бер атна, наверное, өйрәнгәнмендер. Чөнки анда теге гел газга бастырга кирәк бит инде, гел кул шунда торырга тиеш бит ручной управлениедә, теге кул арый постоянно. Шуңа да гына теге ничектер уңайсызлырак булды. Но бүгенге көндә инде уже виш теге өйрәнеп биттем, рәхәтләнеп, кистереп йөрим. Ә шулай да иң кыйыны нимә? Көндәлек Һин эшләй алмаган эшләр бармы гомумән? Бәлки бардыр да инде ул. Зациклиться итсәң инде, анда шунда каласың инде. Шуңа күрә, әгәр дә мин нәрсәдә эшләмим, мин шуның альтернативасын табырга тырышам инде. Теге әгәр дә менә шулай эшләп булмый, значит икенчеле эшләп карарга кирәк. Менә шулай тырышам инде, ничек тә уңайын табырга инде. Тормышта киренсә үзеңә кулайлаштыр. Әй, менә теге приспосабливаться итәм инде үземчә менә. Бындай һорау тупасрак аңгыра бәлки, әмма аңларһың дип ышанабыз. Аягыңды югалтып, һин алмашка нимәлер алдым дип әйтә аласыңмы? Нимәлер таптым дип. Дөресен генә әйткәндә, менә аякларым булган вакытта мин ул хәтлем бәхетле кеше түгел. Бәлки аяклар белән дә бәхетле булыр инде, но мин аны уже күз алдына китермим, потому что минем өчен аяклар уже юк. Мин аларны даже күз алдына да китермим. Мин аны искә дә алмыйм, боже, менә теге элекеге булган ничек йөгереп йөргәннәремне, ничек йөргән вакытларны мен. Шуңа күрә бүгенге көн белән яшәргә тырышам мин. Шушы фаҗига теге мине бәхетле ясады дип әйтә алмыйм, чөнки алай дөрес түгел. Шушы фаҗига бит минем күп дусларымны, 24 дусымны бит инде алып китте бу дөньяны. Шу нәтиҗәләр ясап, мин инде шуңа карап инде мин бу дөньяда бәхетле булдым. Шу тормышта бәхетлеләр булдым. Рустам, безнең тапшырудың кагыйдәһе бар. Кем генә килүгенә карамастан хана үтергә тиеш. Ханау дип әйтү бұл урында белмәйм. Мин үткән ханауларны сагыштырып караганда уян дип әйтә. Уян. Кунакка һораулар бирәбез һәм кунак 5 секунд эчендә җаваплар кайтарырга тиеш. Тәүге һорау миннән булыр. Яшел төстәге
Өс ризык түрін атарға керек 5 секунд ісінде. Бер. Бір, Ике. Қияр, Үш. салат, Төрт. кәбісті. 5. Шунда Афарин. кешінің спортсы екені көріне. Дөріс тұқлануда. Әйткәндә, һин тукланууда үзеңә сиктәр куймайһыңдыр. Итен дә ашайһыңдыр, кәбестәһен дә. Былай мин инде правильный питание белән тукланырга тырышам, чөнки теге мин бит инде сидячий образ веду бит инде дөресен генә әйткәндә, теге күбрәк коляскада йөри бит, шуңа күрә теге симереп китү ягы да бар. Потому что мен бит инде спортсмен да бит инде спортсмен кешегә бит инде теге Дөрес тукланыр керек. дөрес тукланырга кирәк, гел форме булырга кирәк бит. Ашауга мин внимание уделяю. Рөстәм, һиңә инглиз телендә өс сүз әйтергә кирәк. 1, 2, I love you. 3, 4, 5. Бына дөресен генә әйтәмен. Һинең менән уйнау кызык түгел. Кайһы берәүдер югалып кала, оҙаҡ уйлай. Һин тотаһың да әйтәһең дә баяһың. Гомумән нинди телләрдә аралаша? Ну, күбрәк инде урыс телендә, инглиз теле инде миңа бик авыр бирелә, но минем менә шундай цель бар бу тормышта бит инде, даже ул быелгы цель инде менә инглиз телен подтянуть. Индира белән сөйләштек, что без бергәләшеп инглиз теленә йөришәкбез. Ныклап өйрәнә башлыйбыз. Ныклап өйрәнә башлыйбыз ая. Иң мөһиме, иң матур һүҙҙәрҙе һин яҡшы әйтәһең. Беләм. Иң кирәкле сүзләрне беләм мин. Тагыла һорау. Көн һайын эшләгән өс әйбер. Бер. Тренажерный зал, коляскада йөрим и Софиям белән көне буе утырам. Шулай спортқа бәйле һәм һинең тормышыңа бәйле. Хоккейның өс түрі. Бер. Хоккей с мячом, хоккей с шайбой 4, и 5. хоккей. Слэш хоккей бар бит. Мин үзем слэш хоккейист карале, оныттым. Гадәттә беҙ ҙә онотолоп китәбез. Кинәт кенә сорагач. Слэш хоккей менән хәлдәр нисек әле? Ну, бүгенге көндә слэш хоккей белән пока никак диясем килә инде, чөнки мин пока I love you to әйтә алмайһың. I love you деп әйтәлмим, пока паузада. Хәзер тоже икенче спорт түрі дә карыйм бит инде, шушы биатлон бит инде, гребля да карыйм, тяжелый атлетикада бит инде. Менә хәзер Уфага килгәч, Алла бирсә, һәрберсен теге ныклап тотынып заниматься итеп карыйм да, кайсысы менә күңелемә ятачак, и шушы спорт түрі белән Алла бирсә китәчәкмен. Рөстәм, һинең фекерҙәрең шул хәтлем төплө, уйланылған, фәлсәфәгә ҡоролған китап яҙыу теләге юҡмы инде? Бер китабымны чыгардык инде без, Дания Нәғим дигән бер язучы белән бергәләшеп, вот ул Казанда чыкты инде, бер төкләп җыелган гомер дип атала. Үзем язган китапны чыгарасы килә, конечно, но аның өчен вакыт кирәк. Ул теге как-то само должно прийти бит инде. Теге көчләп языла торган әйбер түгел бит инде ул китап. Менә күңелдән чыккан әйберләрне менә рәхәтләнеп язарга кирәк. Менә мин бит инде тоже постлар язам бит Инстаграмда. Мин аны бер дә теге әзерләнеп язган бер дә юк менә. Күңелдән чыккан әйберләрне рәхәтләнеп, теге уйлап чыгармыйча, ничектер перевелив җитмичә, арттырмыйча, шулай язарга кирәк. Интернетта ни дигән кешеләр юк. Нимә белән язмайдар улар, айрылса интернеттың Инстаграм дигән урынында. Һин гомумән һиңә язылган, һиңә төбәп язылган иң мәгънәһез бер үҙләрдә итләйһеңме, итләй алайһыңмы хәзер? Юктыр ундайда. Бар андыйлар. Аптыраткан, тузга язмаган. Бар теге даже кеше әйтәдер, менә син үзеңнең инвалидность белән теге пользуешься. Дөресен генә әйткәндә, мин вообще аңламыйм инде. Ни алар миңа менә шулай аламай дип язалар. Әллә мин аларга берәнди яманлык эшләдемме, аламалык эшләдемме? Теге аңлап бетерелмим, ни миңа шулай язганнарын. Улар һиңә генә түгел, бөтәһенә дә язалар. Бөгөнгө Шуңа күрә игътибар итмә. интернет теле менән әйткәндә, ул ҡара тема. Ну, кара да, ну актуальный инде ул барыбер. Беҙ бөгөн һиңә һоҡландык, һинең менән ғорурландык, һинән күптәр үрнәк өлгө алғандыр дип ышанабыҙ. Зур рәхмәт. Миңә дә бик күңелле булды сезнең белән бүгін күрешергә, сөйләшергә, прям теге рәхәт булып китте ничектер. Үз туган телемдә сөйләшкәч, шулай рәхәт. Туган телендә булай бик оҙаҡ һөйләшкәндә Булай бик озак сөйләшкәнем юк иде. Һине Рөстәм кайдан алдык шунда калдырабыз. Бәлки беҙ ниндәйҙер уңайһыҙ һорауҙар биргәнбеҙҙер. Шул уңайһыҙ һорауҙарҙан сыҡҡан асыуымды тағы ла тимергә сығарып калдырырға. Рөстәм,
Без һине кайдан алдык, шунда килтереп куйдык. Зур рәхмәт. Нимә дип әйтергә теләйбез? Беренчедән, үзеңә зур рәхмәт. Бирә зурдан зур рәхмәт. Безне лә дәртләндердең. Әйе. Күптәргә яшәү көсө, дәрте бүләк иткәнһеңдер дип ышанабыз. Шуңа күрә рәхмәт һиңә артабанда тормышта булган катмарлыктарда еңеп, уңыштарга ирешеп, бәхетле булып үзең әйтүенсә яшәргә Алла насыйп бирсә, булсын. амин Рәхмәт. шулай булсын. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Сылап Рустам, мөмкинлектәр сикеләнгән кешеләргә генә түгел, һин хатта һау, сәламәт булган кешеләрнең дә тормышка карашын үзгәрткәнһеңдер бүген. Рәхмәт. Мин шуңа ышанып калам инде. Зур рәхмәт сезгә. Спортзалда күрешкәнгә текле Рустам. Спортзалда киләбез дидегез. Азрашырбыз. Алла бирсә.